20-нчы гасыр башында кадимчиләр һәм җәятчылар арасындагы каршылык турында сөйләгәндә, без нигездә бер мөселман җәмгыятендә милләтнең киләчәге турында төрлечә фикерләр әйтүче төркемнәр арасындагы полемика я бәхәс дип әйтәбез. Элегрәк инде без кадимчиләр һәм җәятчылар арасындагы шушы идеологик аерымлыкны ниндидер зур, тирән бер упкын итеп тә сурәтли идек. Һәм менә кадимчиләргә бәя биргәндә гадәттә без аларны инде яңалыктан баш тартучы, үткәнгә йөз тотып, үзләренең әби-бабаларының традицияларын саклап яшәргә теләүче төркем дибез. Ә чынлыкта менә шул теге әби-бабалар традицияларын дигәндә 100 елга элек әйләнеп кайтып карасаң, 19-нчы йөз башында, анда 20-нчы йөз белән чагыштырганда бик күп аерымлыклар күренә. Тәңгәл килми. Җәмгыять үсештә булган. Шуңа күрә инде миңа калса, кадимчиләр турында әйткәндә, без беренче чиратта яңалыкка шикләнеп караучы, аны кабул итәргә ашыкмаучы һәм үзләре яшәгән чорны үрнәк итеп куеп, үзләре төзегән мөселман җәмгыятен үзәккә куеп яшәгән төркем дип әйтәсе килә. Чөнки менә 20-нчы гасыр башындагы шушы мөселман җәмгыятен берничә буын татарлар дини активлык күрсәтеп корганнар. Һәм аларның гамәлләре, эшләре галимнәр өчен үрнәк булырлык, өйрәнерлек тема булып тора. Һәм менә бүгенге көндә инде бүгенге тормышта да безнең дини активлык мәсьәләсе ул актуаль. Ни өчен дини активлык? Менә 2021 елда Татарстан Фәннәр академиясының исламны өйрәтү үзәге галимнәре чыгардылар шундый китап «Ислам и мусульманский активизм Республика Татарстан». Һәм менә бу термин чыннан да универсал, аны төрле тарих эшләргә кулланып була. Һәм һәр чорның үзенең аерымлыкларын, үзенчәлекләрен һәм бәлки инде гомуми якларында ачыкларга мөмкин. Менә минем бүгенге лекцияда шушы 18-нчы йөзнең икенче яртысы, 19-нчы йөзнең беренче яртысында татар мөселман җәмгыятендәге дини активлыкның кайбер үзенчәлекләре һәм юнәлешләре дип атала. Татарны берләштерүдә һәр вакытта читтән булган куркыныч зур әһәмияткә ия булган. Хөкүмәт тарафыннан максатчан рәвештә татарны чукындыру сәясәте Петр Бердән башлана, бигрәк тә инде теге йомышларны исәпкә алмыйча ясакларны карасаң, 1721 елда чукынган кешеләргә 3 елга һәм дәүләт йөкләмәләрен үтәүдән һәм салымнардан шул исәптән гомерлек булган армия хезмәтеннән азат итү турында указ бар. Һәм инде шуңардан инде шушы салымнар күбәйү сәбәпле татарлар күченә башлыйлар Урал якларына, Урал төбәгенә дигәндәй. Аннан соң инде 40-нчы елларда шушы сәясәт дәвам булып, Новокрещенск контора оешып, ул 1763-гә кадәр Урта Идел төбәгендә масштаблы күләмдә чукындыру сәясәте үткәрә. Менә шушы вакытта татар җәмгыяте һәм ширкәгә каршы, һәм хөкүмәткә каршы сәясәт алып бара. Бу сәясәттә мөселманнар да, ул вакыттагы сәүдәгәрләр дә, ул вакыттагы муллалар да катнашалар. Менә бу хакта Газиз Гавайдуллин былай дип яза. Башкорт бунтларында татар муллалары ислам шигарын тоттырып, ислахчыларның илһамчыларына әйләнделәр. Кимәк абыз Сәйид вә Батырша мулланы китереп чыгарган гамил дә менә шул иде. Гомумән алганда, бу чукындыру сәясәте татарларга, мөселманнарга ике төрле йогынты ясый. Беренче яктан, рус ширкәвенә һәм миссионерларга карата шундый нык тискәре караш формалаша. Һәм менә безнең бүгенге көндә татар
анда табышмакларында, әйтемнәрендә булган шушы чукындыруга бәйле тискәре терминнар, миңа калса, нәкъ шушы вакытта күпләп кулланыла башлагандыр. Аннан соң шунысы мөһим, менә авыл җәмгыятьләрендә ул русныкымы, чувашныкымы, мариныкымы һәр вакытта хакимияткә, җирле чиновникларга тискәре караш яшәгән. Алар һәр вакытта яңа салымнар кертүне, яисә инде нинди булса бер баш-баштаклык килеп чыгудан шикләнгәннәр, дистанция саклаганнар. Татарларда менә шушы сәясәттән соң дини һәм милли аспект өстәлә. Алар салымнар арттыруны куркудан төшәле, исламга зыян килмәсме, динебезгә зыян булмасмы дигән сорауларны куеп яшәгәннәр. Һәм менә бу сорауларны кую, әлбәттә, татар җәмгыяте мәхәлләләрне тагын да ябылуга сәбәп булган. Һәм менә тагын бер яңа күренеш дип әйтәсе килә инде, шушы чукындыру сәясәте башлангач, менә 1743 елдан хөкүмәт бит инде волостьлар күләмендә, өездәр күләмендә чукынган кешеләрнең 3 еллык льготалары чукынмаганнар асты башлаган. Һәм менә шушы вакытта авыл җәмгыятьләре берләшеп, күмәк шундый бер йодрык булып чыгыш ясап, үзләре араларына чукындыруны кертмәгәннәр. Ә чукындыру аерым кешеләр аркылы, аерым сәбәпләр аркылы барган. Аннан соң безнең историографиядә шундый караш яши, менә шушы вакытта 18 елда дин алыштырган татарлар, алар акрынлап мөселманлыкка чыкканнар, һәр хәлдә 20 гасыр башында барыбер әби-бабаларының диннәренә кайтканнар дип. Ләкин менә тарихи документлар шуны күрсәтә, аерым төбәкләрдә шушы вакытта чукындырылганнар да урыска әйләнгәннәр. Минем өчен дә бу шундый үзенә күрә бер ачыш булды. Димәк, 1742 елда бит күпләп мәчетләр җибәрә башлыйлар. Һәм шуның кысаларында 43 елда, анда 28 сентябрьдә указ чыга, шуны буенча, әгәр дә авылда берничә новокрещен яшәсә, калганнарын, мөселманнарны башка җиргә күчерергә дигән. Менә Батырша восстаниесеннән соң гына 1756 елда яңа указ чыга, ул вакытта инде авылда новокрещеннар уннан бире ким булсалар, шунда яшәп калалар. Аларны күчерергә кирәк, әгәр дә күбрәк булсалар инде мөселманнарны күчерергә кирәк дигән. Чынлыкта бу законнар үтәлми, ни өчен дигәндә, анда менә шу 43 елдан башлап чуашлар, марилар, удмуртлар, мукшылар, ягъни мәҗүси динне тотучылар шушы 3 еллык льготадан артыннан куып күпләп чукына башлагач, миссионерларның татар авылларында булган новокрещенныйларны чукындырырга көчләре дә, мөмкинлекләре дә, вакытлары да калмый. Аннан соң бөтенләй алар отчет биргәннәр. Ягъни авыл дин алыштырган чуаш марины теркәү, әлбәттә, анда татар авылларындагы берничә гаилә булып яшәгән новокрещенныйларны күчерү мәсьәләсе башлаганга караганда файдалырак булган. Хисап биргәндә дә нәтиҗәсе яхшы күренгән. Ләкин менә чуаш марилардан ераграк руслар арасында яшәгән авылларда ул төбәктәге җирле руханилар һәм хакимият шул эшне башкарган. Менә Сембер губернасында Казан белән яшәгән инде татарлар авыллар, 4 татар авылында, 4 татар мишәр авылында, менә шушы 43 ел указны файдаланып, мөселманнарны күчерүгә күчергәннәр, Ирак уммаларына. Һәм шушы аз санлы новокрещеннар яшәгән авылларга акрын гына өстәгәннәр, күчергәннәр руслар. Һәм 100-150 ел эчендә монда яшәгән татар мишәрләр барысы да урыс булып киткән. Менә мин инде теге исемнәрне әйтеп китәсе килә ул авылларның. Новая Березовка новая, Березовка старая, Русская Маклакова, Фоминка большая. Ничек килеп чыга? Менә без беләбез, татарларда, татар мишәрләрдә туганлык кешеләре бик көчле. Туганлык җепләре бик көчле. Һәм менә шушы күрше авылда яшәп, үзләренең туганларының
ничек итеп яңа дингә тартылулары, аның таралуы, руслашуларын күрү әлбәттә тетрәндергеч вакыйга булган. Туганнар өчен генә түгел, шушы авыл халкы, тирә-як авыллар өчен. Менә бу да үзенең әһәмияте булган аның ни өчен дигәндә, бу авылларда дини активлык ритуалларны үтәүгә кайтып калган. Ритуалларны үтәргә кирәк, балаларны башлангыч мәктәптә укытырга кирәк, шул рәвешле чит йогынтыдан сакларга кирәк. Ләкин бит әле дүрт авылны күчергәннәр дә, анда тагын бер дистәдән артык авыл бар. Аларында инде берничә дистә, яисә берничә гаилә Новокрещен яшәгән. Рус кануннары буенча православие диненнән башкага күчергә мөмкин булмаган. Менә миңа калса шушы яңа керәшеннәр яшәгән мөселман авылларында дини активлык иң югары дәрәҗәгә җиткән. Беренчедән, мөселманнардан аерма буларак, бу илдә яшәгән кешеләр ислам динен бергәтелеп, алардан балалары гына түгел, үзләре дә укыганнар. Өлкән кешеләр дини китап укып ятканнар өйләрендә. Инде әгәр дә инде мулла аларны укытса, мулланы сөргөнгә җибәргәннәр, миссионерлар эшләп бара дип. Димәк, аларның балаларны укытырга шушы авылдан яисә башка авылдан мулланы абыстайды укытмаган бит инде, курыккан. Шушындай кыю хатын кызлар килеп укытканнар, яисә инде нинди булса, берәр шәкерт теге яшерен рәвештә яшәп, аларга белем биргән. Яисә инде җомга намазына барганда мулла әйтеп куйган, килеп тикшергән мөмкиннәр, сез мәчеткә кергәндә иң арткы рәттә булыгыз. Мин кирәп сорасалар әйтермен, арткы рәттә кемдер икәнен күрмәдем. Шулай дип катылырмын. Ягъни алар белән контактка бару һәр вакытта куркыныч тудырып торган. Инде менә тәхеткә Александр бер утыргач, чөнки һәр яңа патшадан халык нинди булса яхшылык көткән. Һәм шуннан да патша шушы тәхеткә утыруганнан манифест чыгарып, ниндидер җиңеллек биргән. Һәр кеше үзенә кирәкне көткән дигәндәй, алар инде көткәннәр дин иреге. Һәм шуны көтеп, мәсәлән, 1802 елда шушы мөселманлыкка чыкканнар арасында беренче булып, шушы Сембер губернасында яшәгән татар мишәрләр Новокрещенны гариза биргәннәр. Петербургка кеше җибәргәннәр. Аннан соң инде алар башлап 1827 елдагы хәрәкәттә катнашканнар. Анда Казан губернасында күп катнашканнар, 56 елда катнашканнар, 1865-67 катнашканнар. Аларның бәлки инде кайберләре теге ширкәгә йөрмәгәч, кенәгәләрдә язылмаган булгач, ширкәләргә бәлки күчә алганнардыр. Ләкин ахыр чиктә 1895 елда гына революция, беренче рус революцияләрендә гына мөселман җәмгыятенә кушылганнар. Ягъни менә шушы берничә буын дини активлыкларын күрсәтеп, дин сабагы укып, шушындый яшерен шартларда дини гыйбадәтләр кылып, бит анда аерым елларда сөргөнгә сөргәннәр. Шуңа да карамастан үзләренең мөселман икәннәрен раслап яшәгәннәр. Бу төркем әлбәттә зур булмаган, ул инде берничә 200 авылга җыела микән ул һәммәсе Новокрещеннар яшәгән, аларның янәшәсендә яшәгән мөселманнар да шундый актив булганнар. Һәр вакытта хәйр хаклы булып, ярдәм итеп, шулай рухи көч биреп яшәгәннәр. Менә бу патша Россия шартларында булган авыл җәмгыятендә күзәтелгән дини активлыкның бер варианты. Анда инде муллалар төрлечә кара кырганнар, ләкин муллалар ярдәм итсәләр дә, халык беркемне бер сатмаган. Килеп, анда миссионерлар килеп тикшерсәләр дә, полиция тикшерсә дә, менә шул рәвешле берләшеп, яшеренә беррәк тормыш алып барганнар. Шушы 18-нче елның икенче яртысында, 19-нчы елның беренче яртысында дини активлыкны көчәйткән факторларны атап ясый килә. Без беләбез инде Екатерина II ның мәгърифәтчелек монархиясе концепция кысаларында мөселманнарга дин иреге бирелгән. Аннан соң инде 1864 елда Новокрещенск конторга булган һәм актив чукындыру сәясәте йылган. Екатерина әйткән, мәктәп аркылы эшләгез, мәктәп аркылы укытыгыз, шулай итеп ныгытыгыз.
православиеда деген. Андан соң инде Александр бер вакытында да анда миссионерлар эшенә зур игътибар бирелмәгән. Фақат менә 19 гасырның 2нче чирегендә идарә иткән Николай бер вакытында гына сәясәт үзгәреп, миссионерлык алымнар тагын көчәя башлаган. Икенче зур сәбәп дип мин әйтәрем, менә 18нче йөзнең уртасында урыс купецлары Урта Азияга барып сәүдәне оештыра алмагач, бу җаваплы, катлаулы һәм куркыныч шөгыльгә хакимият шушы Урта Идел төбәген тарта. Һәм алар шушы куркыныч шартларда караван башлары булып, караваннар белән Урта Азияга баралар, Хивада, Бухарада булалар һәм андагы мөселман дәүләтенә танышалар. Танышып кына калмыйлар, әмир сараенда ислам гыйлеменең ни дәрәҗәдә мактаулы булганын, гыйлем ияләренең хакимнәр тарафыннан ничек хөрмәт ителүләрен, гади халык тарафыннан аларның олы ихтирам казанганнарын һәм сәүдәгәрләрнең ислам өчен үзләренең хәләл акчаларын кызганмыйча сарыф итүләрен күреп кайталар. Ягъни алар үзләренә ниндидер бер модель, сыман үрнәк күрәләр. Һәм үзләре яшәгән җәмгыять белән чагыштырып карагач, шактый аерымлыклар бар анда сизеләр. Менә бу хакта мин китерәсем килә шулай ук Гайз Габайдуллин сүзләрен. Иң мөһиме ди ул, уңышлы эш йөртү һәм файдалы эшләү өчен татар сәүдәгәрләреннән үзбәкләр һәм таҗиклардагы югары катлам кешеләре кебек үк дини һәм рухани гыйлемле булу таләп ителә. Ягъни алар әле ярдәм итүгә тиеш түгел, алар үзе дә гыйлемле булырга тиеш. Тәкъвәле булырга тиешләр, иманлы булырга тиешләр, үрнәк булырга тиешләр. Аның өчен бит әле кирәк андый укытучыны табырга, андый уку йортын төзәргә. Һәм менә өченче әһәмиятле әйбер ул да булса, менә шушы халыкара сәүдә, шулай ук менә Казак даласында сәүдә итү юлы белән шушы Идел буенда вак-төяк сәүдә алып барган йомышы татарлар һәм татар игенчеләре кинәт кенә байып китеп, аларның шушы мөселман мәнфәгатьләре өчен һәм ислам өчен сарыф итерлек капиталлар файда формалаша. Ягъни алар уйлаганнарын тормышка ашырырлык шәхесләр булып җитлегәләр. Иң төп нәтиҗәне менә шушы чукындыру сәясәтеннән соң менә без битне карыйбыз. Бер яктан йомылалар, икенче яктан активлык башлана дип. Чөнки менә анда шулай килеп чыга. Ягъни авылдагы һәр кеше үзенең мәнфәгатен хәл итеп, мәсәлән, армиягә барырга кирәк. 2 ел бар китергә, гаиләне калдырып. Анда инде гомерлеккә, яисә чукынырга. Син чукынасың икән, барыбер синең авылдан я волоста башка кабрак кешене алалар. Яисә инде нинди булса ул вакытта бит инде законнар да законны бузгач, чукынга чиракта аны кичергәннәр. Или шул юл белән барырга. Ягъни күп кенә әйберләр бергә калганда кеше иманы белән хәл иткән. Менә шул иман юкны күргән халык. Ягъни җәмгыять белән ярдәм итеп булмый. Бирәктә авылдан чыгып китсә кеше. Менә шул әйберне хәл итү өчен алар бу инде һәм муллалар һәм сәүдәгәрләр мәктәп, мәдрәсә системасын булдыру кирәклеген аңлаганнар. Менә Гайз Габайдуллин бу турыда булай ди. Сәүдәгәрләр һәм аларның илһамчылары урханиларга ничек тә булса татарын татар итеп тота торган юллар кирәк булып, ул да булса татарны чукындырмый, мөселман итеп асрау иде. Шуның нәтиҗәсендә татарларда мәктәп ва мәдрәсә ачарга омтылыш туды. Һәм менә шушы омтылышны һәр кеше үз өлкәсендә хезмәт куеп, дини активлык күрсәтеп, алар 19нчы йөзнең беренче яртысында тормышка ашыралар һәм
искиткеч зор уңышларга ирешәләр. Монда әле бердән җәятчеләр юк. Мин инде менә шушы юнәлештә татар җәмгыятен читтәге башка дини культураларга каршы торырлык итеп формалаштыруда дини активлыкның кайбер юнәлешләрен һәм кайбер үрнәкләрен атап үтмәкче булам. Менә беренчесе Карл Фукс бит инде татарлар белән нык аралашкан. Һәм ул яза. Казанда ди татар сәүдәгәрләре Бухарадагы сыман зур, 2 катлы озын итеп мәчетләр салдылар. Аларның төбәләренә өчле манаралар куйдылар. Ярымайлар беркеттеләр. Менә бу көндә карасак, шушы архитектура ягыннан караганда, алар шуннан да 18-нче гасырның азагында, 19-нчы беренче чартысында һәм агач, һәм таштан күп санлы мәчетләр төзеләр. Икенче төрле әйткәндә, иске һәм яңа татар бистәләрен алар чын мәгънәсендә мөселман шәһәренә әверелдерәләр. Чөнки ул вакыттагы критерийлар буенча рус шәһәрләрендә шул соборлар белән билгеләнгән мөселманнарныкы да шулай. Бу тышкы яктан караганда, чынлыкта шушындый процесс бөтен ил күләмендә бара. Нәрсә соң мәчет төзү? Ул вакытта кануннар буенча мәчет төзелгән чиратта гына мәхәллә теркелгән. Мәчет төзелгән вакытта гына аңа җәмгыять мулла сайлаган. Бу кешеләр барып мәхкәмә шәргә барып имтихан биргәннәр һәм губерния идарәсе анда аларны мәчет янына беркетеп куйган. Мулла итеп, ягъни имам-хатиб, имам һәм мәзин итеп. Нәкъ менә шушы мәчет каршында дип бу кешеләр ачканнар мәктәп яки мәдрәсә. Нәкъ шушы мәктәп мәдрәсәдә алар я мөдир булып, я мөгаллим булып, я мөдәррис булып укытканнар. Ягъни бөтенесе дә бу инде дөресен әйткәндә ул вакыттагы теге рус кануннарының үзәгенә чиркәү тәртибе куелган шулай килеп чыккан. Менә мәчет төзү шушы мәсьәләләрнең барысында хәл итәргә мөмкинлек биргән. Һәм килеп чыккан бөтен татар яшәгән авылларда анда инде критерийлар булган. Баштарак 200 я 300 ревизияга теркелгән ират. Соңрак инде ул 200-гә калдырылган 19-нчы чартысында. Яисә инде күрше авылларны кушып, мәчетләр төзеп, мәчетләрне төзегәннәр аерым шәхесләр байлар. Ягъни мәчет төзүне без шулай ук дини активлыкның бер чарасы дип саный алабыз. Яисә инде авыл җәмгыяте. Ул инде авыл җәм коллектив рәвештә шундый активлыкның бер чарасы булган. Икенче монда максат бит инде дини мәктәп мәдрәсә төзү, ул арзанлы укыту системасы булдыру. Аның өчен кирәк гыйлемле кешеләр. Менә гыйлемле кешеләрне әзерләү моделендә акырына формалашкан. Анда 18-нче гасыр азагында Мәкәрҗәдәге ярминкә ул халыкара ярминкә. Атасыл яная булган ул яңгач 1817 елда Түбән Новгородта эшләгән ул. Һәм менә шушы Бухарага, Самаркандка барып укырга теләгән шәкертләр гадәттә август азагында ачыла торган шул ярминкәгә барып, андагы татар байларыннан, сәүдәгәрләрдән, муллалардан садака җыйганнар. Шул садакага андагы көз көне китә торган караванга утырганчы, шул базарда Бухарадагы дефис товарлар алганнар. Вак-төяк. Аларны алып барып укыган җирдә сатканнар да тагын яшәрләренә бер кат капитал туплаганнар. Менә шулай итеп, анда гыйлем алып, кайтып үзләрендә мәдрәсә ачканнар һәм үзләренең уку йортларында кадрлар әзерләй башлаганнар. Әлбәттә, ихлас күңелдән дини белем алам һәм мөселманнарга хезмәт итәм дигәннән бигрәк шөһрәт казанып кайтып, мал топлыйм дигәннәр дә булган. Андыйлар да булмаган түгел. Менә андыйлар турында Мәрҗани бит үзе шунда барып укыган. Мәрҗани булай яза. Ул заманда галим-гөләмәнең белем дәрәҗәсе түбән. Урта Азиядан укып кайтканнар ассанда булып, алар Бухарача киенеп, төрле хәрәкәтләр ясап, фарсы
һәм гарәп сүзләрен катыштырып сөйләп, халыкны шаккатырганнар. Халык бу малларның гыйлем дәрәҗәсен аермыйча, аларга курку катыш буйсынып яшәгән. 18-нче гасырда Бухарада ук кайткан кешене барчасыннан үстен санаганнар, хәтта фәрештәгә тиңләгәннәр дип өсти. Соңга таба булар күбәеп киткәч, аларның хакыйкый хәлләре ачылды, аларга игътибар бик күп төште һәм үзләренә халыкның ышаныч ялкыны сүнде дип фикерен тәмамлый. Ләкин чынбарлыкта күпчелеге ук кайтканнарның, аларның инде без беләбез 17-нче гасырда бер өлеше Кавказга да барып укыган. Аннан соң инде 18-нче гасыр уртасында Оренбур янындагы Сәгать бистәсендә дә барып укыган. Һәр хәлдә менә шушы ук кайтканнар хисабына Орта Идел төбәгендә һәм Урал төбәгендә мәдрәсәләр системасы һәм мәктәпләр системасы барлыкка килә. Менә дини активлык тагын бер юнәлеше дип мин хаш кылына атарыйм. Чөнки мәҗбүри, һәр мөселман өчен мәҗбүри булган эшне бик азар башкара алган. Чөнки юл ерак, юл куркыныч, юл мәшәкатьле, даими рәвештә нинди булса эпидемия чыгып тора. Һәм бик күп акча кирәк. Һәм бик вакыт кирәк. Шуңа күрә бу гамәлгә ихластан алынып баш чыккан кешеләр генә аны башкарып чыгалган. Һәм нигездә ике юл булган. Берсе аның Урта Азия аркылы, Самарканд, Бухара аркылы Афганистанга, Кабул, Пешавар, Һиндстанга, аннан Бомбейга, аннан су юлы белән Мәккә, Мәдинәгә алып баручы Җиддә һәм Янбуга портларына бары, яисә инде Одесса якларыннан Истанбулга, Истанбулдан кары юлдан инде Мәккә, Мәдинәгә бару. Һәм дини активлык тагын бер юлы, аннан кайтучылар хаҗга барып ул инде теге бер вакытта бизнес проектта була күпләр өчен. Ләкин бик күпләр андан сатырга товар алып кайтасы урынга үзләренең юл сандыкларында кул язмалар һәм китаплар кайтканнар. Һәм шулай итеп, ул вакытта аз санлы булган дәреслекләр һәм дини китапларны күбәйтүгә үзләренә өлеш керткәннәр. Ягъни һәм үзләре өчен, һәм шәкертләр өчен китаплар туплаганнар дип әйтәсе килә. Хәлил Рәхим булай дип яза. Османлы телендәге әсәрләрне безне илгә алып кайтучылар исә күбрәк Истанбул аркылы хаҗга барган татар хаҗилары иде. Шул сәбәпле буларак кирәк безгә Төркиядән мәктәп өчен кирәкле китаплар түгел, бәлки хәдис, әдәбия китаплар кайтты. Классик Османлы шагыйрьләренә, аларның җин теле белән гали сюжетларга язылган шигырьләренә безнең сәдә вә надан татарның теше батмады. Ул бары тик мәддәхләр вә кыйссаханнар тарафыннан мәйданга китерелеп, төрек гаммәсенең яратып укый торган китапларын гына үзенә кабул итеп алды. Ә менә дини китаплар ансы инде Орта Азияга һәм аннан да ары китеп Афганистанда укыган татар шәкертләре тарафыннан алып кайтылган, күбесе инде аларны күчерелгән булып, киләчәктә мәдрәсәдә укытканда яисә инде ул шәкертләрнең үзләренең гыйлемен тирәнткәндә файдаланылган. Бу дини әдәбият һәм инде теге халык өчен кайтарылган әдәбият бик мөһим булган, чөнки алар бер өлеше Госман телендә язылган, икенче өлеше гарәпчә. Алар һәр вакытта мөселманнарга үзләрен ислам дөньясының бер өлеше итеп тоярга, андагы проблемалардан хәбәрдар булырга мөмкинлек биргән. Һәм инде иң актив мөселманлыкка кайтырга тырышкан яңа карашчылардан соң дип уйлыйм мин, иң актив шәхесләр ул да булса мөселман руханилары. Бигрәк тә чит илдә белем алып кайтканнар, бу юнәлештә күп эшләр башкарганнар.
Менә шуларның кайберләре турында сөйләп китәсе килә. Беренче чиратта, менә Мәрҗани инде Карилидә, бай уланнар, Орнаш башта, Ашыт мәшкәре казакларда 18-нче гасыр атагында шушы кайткан шәхесләр тарафыннан ачылган зур мәдрәсәләр турында сөйли. Ягъни, уже 18-нче гасыр атагында ук безнең төбәкләрдә дин әһелләрен хәтерләп башланган. Күпчелек авылларда әлбәттә беренче чиратта мәктәпләр ачылган. Мәдрәсәләр ачу өчен сәүдәгәрләр кирәк булган. Ягъни, бинаны төзергә, анда укыту бөтенләй бушка булган. Ягъни, аларны тәэмин итәрлек чыгымнар тоторлык сәүдәгәр ярдәмче кирәк булган. Менә Казан мисалын, анда бөтенләй Шиһабетдин Мәрҗани үзе кайтып биредә 1849 елдан башлап мулла булып тора. Һәм ул берничә буын Казанларны күреп кала, алар белән аралаша. Менә шул уңайдан аның шушы Төньяк Кавказга барып укыган, 1780 елда туган иленә кайтып, 1793 елда Казанда менә беренче мәчеттә имам хатип булып торган Ибраһим Хуҗашның гамәлләре турында язып калдырган. Ул кайтканда Казан җәмгыяте, Казан байлары инде барлык мәҗлесләрне, аш мәҗлесләрендә ирләр һәм хатынлар бергә җылы үткәрә торган булганнар. Беренче итеп, шундый мәҗлескә килгәч тә бу хатыннарны бер бүлмәгә, ирләрне икенче бүлмәгә аерган. Аннан соң ул вакытта Казанда байлар шундый шулай киенгәннәр. Башларына кара эшләпә, аякларына кара күнитек кия торган булганнар. Хуҗаш кара эшләпәне тыйган. Һәм әйткән, бер-берегә кунакка йөргәндә, мәчеткә барганда, бигрәк тә җомга намазына килгәндә, һәр мөселман башына чалма урарга тиеш. Һәм шул тәртипне керткән. Казан буйлап татар кешеләре бигрәк тә мәчеткә барганда чалма урап йөри башлаган. Мулла кайберләре инде килешмичә. Алар инде муллага да каршы чыга алмаганнар, белемнәре җитмәгән. Мәскәүгә барганнар да кара эшләпә орнына ак эшләпә тектиреп кайтканнар. Казанга килеп йөргән авыл агайлары аларның инде теге үтне кара эшләпә дип әйткән. Фикерне үзгәртеп булмый хәзер. Ак эшләпәне күреп, аны авылда кия башлаганнар. Менә шулай итеп, ак эшләпә кыйсасы татар авылларында файда булган. Ул менә шушы Ибраһим Хуҗашның татар Казандагы татарларга мөселманча кием киертү белән бәйле. Ул шулай ук кара күнитек салдырган. Һәм мөселман аяк киеме дип читек кәвеш киертә башлаган. Ул гына түгел, бу әйберне, бу киемнәрне Казанда тегүне менә Казан мишәннәрен үзләренә шөгыль итеп алып, аны һөнәр итеп, 19-нчы йөзнең икенче яртысында инде зур партия тегелгән шушы читек кәвешләрне үзләре Урта Азияга сата башлаганнар. Бүгенге көндә галимнәр читек кәвешне татарларның милли аяк киеме дип яза. Һәм бу чыннан да шулай. Ягъни без бу мисалда татарларда ничек итеп дини йогынты нәтиҗәсендә гырыф-гадәтләрнең һәм инде хәтта киемнең үзгәрүен күрәбез. Һәм иң кызыгы ул тиз арада кирип тә киткән. Ул вакытта иратлар кия торган булганнар чикмән һәм Ибраһим бин Хуҗаш керткән җилән. Аның хәтта китабын алып карасаң, анда исемен дә язып калган. Кем теккән беренче булып. Җилән бигрәк тә хатын-кызларга ошаган. Менә безнең татар киемнәре турында альбомнар бар. Анда төрлесе бар, хәтта кып-кызылы. Җилән киеп бара, югыйсә бит инде ул кешенең йөзен яшерү өчен киелгән кием. Ләкин бик популяр булган. 1910 елда хәтле татар хатыннары урамга чыкканда җилән киеп йөргәннәр. Чөнки урам сүзе бар. Мөселманча киенү шулай саналган.
Андан соң ул теге халыкта урнашкан гореф-гадәтләргә ислам рухын кертергә тырышкан. Мәсәлән, никах укыйлар. Никах укыганча иң башта барча кешене утыртып намаз укыткан. Һәм шунда бер ритуал итеп керткән, киленнең кияүгә намазлык бүләк итүе. Ягъни, менә инде килеп чыган ничек? Татар киленнәре үзләренә бир әзерләгәндә, махсус рәвештә намазлык тектергәннәр. Менә безнең бүгенге көндәге милли музейда саклана торган зур, матур итеп бизәлгән, теге дөресрәге чикләп тегелгән, аркылыга салсак бер юлы 3 кеше утырып намаз укыярлык намазлыклар ул татар кызларының үзләренең кияүләренә багышлап тегелгән бүләкләре. Ул инде теге намазлык булудан туктап, ниндидер икенче мәгънә ала башлаган. Чөнки кибеттә бит инде намазлы өйлеп торалар, аның зурлыгы билгеле. Һәм тагын инде мәҗбүри рәвештә киленнәр ир өенә кергәндә комга менә барырга тиеш булганнар. Менә шул тәртипне Казанга керткән, мин бәлки инде ул тәртипләр башка төбәкләрдә дә таралгандыр. Һәм бер вакытта монда бит имамнар кулында укыту булган. 1829 елда башлап метрик кенә бара башлагач, бөтен актлар, ягъни кешенең туу турында, үлеме турында, аны күмү, исем кушу, никах уку, аерылышу барсы да мулла кулына күчкән һәм аларны теркәп табарган. Алай гына түгел, анда бит милек бүлү, мирас бүлү эшләре дә мулла кулында булган. Ул бүтән авылдагы тәртипне дә күрсәтеп торган. Һәм шул вакытта кайбер мәҗлиси юлларны качара башлаган. Мәсәлән, анда инде музыка коралларында уйнаган, скрипкада уйнаган, яисә инде гармунда уйнаган яшьләрне очратса, мулласы кыйнап китсә, ул гадәти күренеш алган. Һәм яшьләр инде качканнар, һәм инде менә исламның көчәюе, әлбәттә, татар халык иҗатына тискәре гыйнт ясаган. Менә Шиһабетдин Мәрҗани Нәүрүз бәйрәменең шушы трансформацияләнеп, юкка чыга баруы турында да язып калдырган. Шуны искә төшереп китик әле. Бу бит үзе күргәнне яза. Бу 19-нчы гасыр башында Казан Яземемсе авылындагы мулласы Муса бине Габдрашид әт-Түнтәри Нәүрүзне көйләгән гашыр җыюга. Март айында авылда 40-50 ират, бүтән авыл ираты булып чыга бит инде. Бер сартыннан өйдә барып, анда инде алар ирешәсендә барган җәйгә чаналар. Һәм мулла һәрбер өйгә кергән, капканы ачып, Нәүрүз белән кутлаган хуҗаны һәм гаилә әгъзаларын. Хуҗа шуңа җавап исеннән алдан әзерләп куйган гашырын капчык алып чыгып, теге ат чанасына бушаткан. Авыл агайлары ат җиккән. Болай дип җырлап барганнар. Нәүрүз әйтәбез килдек, котлык җәмалыгызны күрдек. Нәүрүз мөбарәк бат, батман бирсә күп булыр, пудаука бирсәң аз булыр, шади бат. Һәм шушындый традиция булган башка авылларда да. Ягъни монда анда бит инде, мәсәлән, без теге православие диндәге поплар уруга җыйганнар. Алар өйдән өйгә йөргәндә теге хәер сорашкан кебек инде. Ә монда менә шушындый бәйрәм формасында бәйрәмне үзгәртеп, авыл эчендә бер тамаша булган инде ул. Кешеләр күреп торган кемне күп биргәнен. Шушы сарай рәвешендә алып барылган. Соңыннан Нәүрүз биткән. Булай итеп җыюда биткән. Ләкин менә шушы үзгәреш моментын Шиһабетдин Мәрҗани хәтәрәтләре күреп, теркәп, менә безнең буынга җиткергән. Бу дини активлыкның һәр төрле, күп төрле чаралары булган. Мәсәлән, шул ук
Авыл җәмгыятеннән читкә киткәч, сине беркем дә күзәтеп тормаганда, ислам кануннары буенча яшәү. Аны һәр кеше үзе инде сынау итеп кабул иткән. Мин инде менә шушы 19-нчы йөзнең беренче яртысында татарларда яңа бер күренеш буларак Казан каласында дини китаплар бастыруны да шушы дини активлыкның бик мөһим элементы дип саныйм. Хаҗга барганда татарлар Төркиядән күп кенә басма китапларда кайтканнар. Анда бит инде шушы 18-нче йөзнең беренчелегендә китап бастыру җайга салынган булган. Һәм ул әлбәттә анда китаплар бик кыйммәт торган. Аннан соң Екатерининки вакытында бастырылган Коръәннәрне хакимият битеннән саткан. Һәм анда менә шигъриатларда язылган Госман дәүләтендә Казаннан алып килгән китаплар анда 25-50 сум бик кыйммәт иргән. Петербургта чыгарылган инде. Мин үзем уйлыйм инде хәзер. Нинди юл белән эләгергә мөмкиннәр аларында. 2 ел алым беренче җибәргән Таврия губернасына. Анда Кырым татарлары күченгәннәр, йөргәннәр, хаҗга барганнар, алар әле иммиграциядә булган. Икенчесе, безнең монда Казаннан китүче хаҗилар үзләре белән анда алмашка юлда иң файдаланыр әйбер нәрсә? Коръән китабы. Алып барып, шунда инде аларны алыштырып, ясатып, үзләренең юлларын, дагы чыгымнарын киметергә мөмкиннәр. Әйтәсе килгәнем инде сүзем шул. Әле менә шушы Казанда дини китап басыла башлаганча кадәр үк, Коръәннәр чыга башлаганча кадәр үк аның бик кыйммәтле әйбер икәнен бастыручылар аңлаганнар. Һәм шул ук вакыт берләгәндә бизнес проект кебек инде. Икенче яктан караганда дини мәгарифне тарату буенча халыкның иманын ныгыту өчен китапның әһәмиятен дә белгәннәр. 1797 елда яңа тәхеткә утырган Павел I ул вакытта Россия армиясындагы прапорщик Габделгазиз Туктамыш улы гариза яза һәм сорый үзенә ачырга шәхси типография. Ләкин Сенат ул вакытта хөкүмәт күрәсең инде теге Павел бер укыганда укыган. Дәүләт җитәкчеләре инде бу мәсьәләгә дәүләт якын килеп килештергәннәр отказ бирергә. Шушыннан соң инде вакыйганы белеп алгач, Габделгазиз Бурашев үз тагын бер гариза язган бу юлы Сенатка һәм үзенең гаризасына беркеткән инде ижекләп уку әлифбасы һәм менә Коръәнне чидән берлешен тәшкил иткән сайланган аятлар Һәфтия кул язмасы. Димәк, менә шушы вакытта ук бу инде 1797 ел татарларда беренче нинди китаплар бастырырга кирәклеге турында фикер булган. Ягъни ул вакытта инде кулъязма рәвешендә киң кулланылган мәктәпләрдә хәреф өйрәтү өчен һәм беренче дугалар язылган әлифба, икенчесе кыскартылган Коръән варианты Һәфтия шәриф. Икесе дә иң кирәклеләр. 98 елда бит инде Павел бер май аенда Казанга килә. Аның максаты шул бүтән төбәкләрдәге гаскәрләргә инспекция үткәреп, аларга бәя биреп чыгу. Империя белән танышуның бер рәвеше була инде ул. Һәм шушы вакытта татар байлары һәм руханилары мөселман җәмәгатьчелеге кыяфәтендә император янына кирип, үзләренең гозерләрен җиткерәләр. Безгә дини китапларыбыз бастырырга типография кирәк, рөхсәт бирсәң иде дип. Һәм шуннан да 1807 елда башта Павел, аннан соң Сенат Бурашевка типография ачырга рөхсәт бирә, ләкин типографияны Казанга кайткач, бирәләр гимназия карамагына. Һәм инде аның исеме дә
Типографияны алалар, ул башта бит инде академияны карамаганда аны сенатка бирелә. Ягъни менә сенатта Азия филиалы дип аталган типографиядан ике стан биреп, һәм инде кирәкле гарәп шрифтлары биреп, Казанга кайтаралар. Шуңа күрә аның ике исеме була инде. Азия типографиясе һәм гимназия типографиясе. Габделгазиз Бурашев инде типография хуясы түгел, бәлки шушы гимназиядан бу типографияны үз карамагына арендага алып, андагы наборчикларны, конректорны үз хисабына тотып, китап бастырырга хукуклы кешегә әйләнә. Һәм менә 801 елда ул шул без әйткән менә иҗекләп укытырган, намазлар язылган, алифба, дугалар язылган һәм Хафтияк шәрифне бастырып чыгара. Шулай итеп, 801 елны без татар дини уку йортлары өчен бастырылган беренче алифба елы дип үзебезгә теркәп куя алабыз. Һәм инде менә шушы дини активлык ягыннан алып караганда, Казанда дини китапларын бастыру өлкәсендә хезмәт куйган шәхесләрне барлап чыгу мөмкинлеге бар. Беренче чиратта әйтәсе килә, Петербургта менә 1787, 89, 90, 93, 96 һәм 98 елларда Коръәнне бастырган, аңар шәйендә хәрби флотта, Балтык диңгезендә хезмәт иткән татар матрослары турында әйтергә кирәк. Аларның икесе, менә Гали Рахматуллин һәм Мәмәшев, Хәмзә Петербургтан Казанга кайталар һәм инде үзләренең эшләрен дәвам итәләр. Өченче наборчик итеп инде Казаннан адмиралтивасы басасасы булып эшләүче Сәйфулла Мәзгутовны җәлеп ителәләр. Менә Гали Рахматуллин 75 яшькә җиткәнчегә кадәр, ягъни 1834 елга кадәр Казанда һәм наборчик һәм корректор булып эшләп, татар китапларының, дини китапларның хатасыз, яхшы сыйфатлы итеп бастыру өчен зур хезмәт куя. Ул инде тырышып карый пенсия алырга да, ләкин бик озак эшләсә дә, шул пенсиясыз ялга китә, ләкин аның исеме шушы татар китабы тарихында алтын хәрефләр белән язып куелган. Икенче зур шәхес дип әйтәсе килә, алар инде ничектер хезмәт хакы алып эшләгәннәр. Теге дини активлыкка туры килмәсен, ләкин барыбер уйларга кирәк инде аларның шушы 3 кешенең тырышып хезмәт куюы, ихластан эшләве шушы дини активлыкка тәңгәлдер дип уйлыйм. Икенче шундый зур мәшһүр шәхес ул да булса беренче мөфти Мөхәммәтшин Хусаинов. Беренчедән ул менә 1798 елда Павел Казанга килгәч, аның белән очраша. Татар типографиясын ачырга теләгән муллалар һәм сәүдәгәрләр белән очраша. Бер сүз белән әйткәндә, китап сүзе аркылы ничек итеп исламны көчәйтүен яхшы аңлый һәм шушы фикернең тарафдары була. Сезарлык эше бит инде гимназиягә йөкләнгән була. Гимназия советы бу киңәш сорап мөфтигә мөрәҗәгать итә. Мөфти инде бу төбәктән сезар эзләп мулларга мөрәҗәгать итә һәм 3 кеше теләк белдерә. Беренчесе Казан гимназиясендә татар теле укытучысы Ибраһим Хәлфин, Шытса авылы мулласы Сабит Садыйков һәм Мөхәммәд Әбдерәзаков исемле иске татар бистәсендәге мулла. Менә соңгысын мөфти сандыр итеп тәгаенли, ләкин ул бик актив кеше була бит. Шуңа күрә инде һәрбер килгән китапны үзе тикшерә торган була. Төбәктәге центр инде ул аның вәкиле булып торган сыман килеп чыга инде. Шулар рәвешле эшли. Һәм менә 1802 елда мөфти фатихасы белән ислам дини һәм аның йолалары турында сөйләүче Пиргули китабы һәм Устуани китаплары дөнья күрә. Менә бу китапларда гына язылган
bu kitaplarның müfti фәтвасы белән чыккан дип. Башкаларында андый билге юк. Әйтергә теләгән фикерем шул, бу китапларны бастыруны müfti үзе тәкъдим иткән. Булырга тиеш. Һәм шуннан да бу китаплар нәкъ менә муллалар арасында, шәкертләр арасында, гади халык арасында ислам тәгълиматын, ислам ритуалларын тарату өчен искиткеч яхшы сайланган китаплар. Һәм тагын икенче моментны әйтергә кирәк. Менә монда чыга торган менә коммерция ягыннан дип аңларга кирәктер инде аны. Менә мин сөйли торган чордагы барлык китаплар да ул заманда инде халык арасында кул язма эшенә таралган. Популяр, ягъни ул басма рәвешендә чыкса да халык таный торган китап булган. Һәм инде үзенә күрә аның сатылуын бәясе кыйммәт усыда гарантияләгән басма булган. Мөхәммәд Биргәбейнең Пиргули васыяте китабындагы материалларны 1640 елларда төрек шагыйре Руми Синан Госманлы телендә сөйләп биргән була. Һәм бу китап татар мәдрәсәләрендә дәреслек булып файдаланган. Һәм әлбәттә бу китапның файда булуы уку процессын җиңеләйткән һәм тизәткән. Устуани китабы аны хезмәтне Хәнәфи мәзһәбенә күчкән Дамашк галиме Мөхәммәд Устуаниның шәкерте Госман телендә язган булган. Бу инде Устуани 1662 елда вафат булган шәхес. Ул шулай Истанбулдан кайткан. Биредә ваклап, шәрехләп исламның алтын баганалары турында. Мәйтне күмү, 5 вакыт намазны ничек уку, гусылны ничек алу, тәһаратны ничек кылу, җәмәгать намазны ничек үткәрү, бәйрәм намазларын ничек үткәрү, аның һәр яклары турында. Сәяхәттә булганда мөселман кеше нинди гамәл кылырга тиеш. Барсы турында да бик ваклап язылган. Һәм менә бу китапны 19 елда Мәскәүдә Алтын мирас типографиясе нәшрияты һәм татарча һәм русча бастырып та чыгарды. Бу китапта шәкертләр тарафыннан киң кулланылган һәм гади халык арасында киң таралган. Татар мәдрәсәләрендә укыла торган китаплар күп булмаган. Димәк, ике китап шушы фундаменталь рәвештә гасыр башында ук мөфти инициативасында чыккан. Инде килеп 903 елда Казанда 2 өлештән торган Коръән һәм тагын 10 өлешкә бүленгән Коръән басыла. Гомумән мөселман тарихында 10 өлешкә бүленгән Коръән басылганы булмаган. Бу яңалык. Күрәсең, биредә төп рольне шул ук коммерция уйнаган, ягъни изге китаптагы сүрәләрне өлешләргә бүлеп, шәкертләр өчен арзан бәягә сатып, аны укучыларын күбәйтергә һәм бер вакытта инде сатуны да җиңеләйтергә. Бу бит инде Коръәнне шулай итеп унга бүлеп сәйр ул вакыт бүген көннән инде нормаль кабул ителсә дә, ул вакытта һичшиксез сәйр күренеш булган. Һәм аны бастыруны шулай итеп мөфтидән башка хәл итмәгәннәр дип уйлыйм. Аңа бит кыюлык кирәк. Инде менә типографияны тулысы белән арендага алып, наборщикларга түләп торган Габделгазиз Туктамыш улы Бураш турында да берничә сөз әйтергә кирәк. Менә Фуксаны сәүдәгәр дип атый. Әлбәттә, 1800 елда прапорщикка бу хәтле типографияны Петербургтан кайтаруга, арендага алырга, әле бит китап бастыру өчен тагын түләргә кирәк. Кагазе өчен, шрифтлар өчен акча кирәк булган. Россия армиясында прапорщикның аны хәтле акчасы булмаган. Димәк, аңа кемнәрдер Казан байлары бурычка акча биреп торганнар. Һәм шул рәвешле ул китапларны бастыра башлаган. Менә Бурашев 1802 елда Субат әл-Гайжин дигән 18-нче гасырдан башлап татарлар арасында киң таралган инде Суфи Аллаһиярның әсәрен бастырган.
Суфия Лахяр ул чыгышы белән Урта Идел төбәгендән, аннан соң инде Әмирнең Тамовлысында эшләгән. Аннан соң инде Шәйх Хайбуллага янына барып, онда 12 ел укып, тәсаввуфның югары дәрәҗәсенә ирешкән. Һәм хаҗга барганда Казанга тукталып, хаҗ юлында 90 яшендә вафат булган. Аның менә бу хезмәте, аның Суфия Лахярның фарсы телендә 12 мең бәйттән торган әсәренең кыскача варианты, һәм ул аның үзәгенә шигырь юлларына Мөхәммәд пәйгамбәрне алып, аның үрнәгендә суфи идеологиясында мөселманнарны тәкъвакылы мөселман булуга өйрәткән. Мәсәлән, Аллаһ Тәгаләнең 8 сыйфаты, үгет нәсихаты, фәрештәләр бәяны, гомернең вакытлыгына булу хәбәре, җәннәт белән тәмук бәяны, комсызлык хикәяте, яхшы юлдашның бәяны. Менә шушылар аркылы шагыйрь тормыштагы һәр кыенлыкны, авырлыкны катүземле булырга һәм аларны җиңеп чыгарга өндәгән. Борашев шул елның тагын әле фарсы теленә тәрҗемә ителгән, ярым тарихи рәвештә язылган Нәврүз Нәҗәт исемле тарихи әсәр бастырган. Ләкин шуның азагына 3 бит шигайлар турында мәгълүмат биргән. Менә бу әйбер ачылган 3нче елда. Һәм шушындай Сандыр мөфти бит. Сандырның талабын үтәмичә шундый адымга барган өчен аны читләштергәннәр типографиягә хуҗа булудан. Монда бит инде менә мин күз алдына китерәм. 19 гасыр башында Казанда китаплар чыга башлады. Мәчетләр төзелә. Бер юлы берничә мәчет төзелә. Шәһәр халкы шундый бер рухи күтәренкелектә яшәгән. Һәм кинәт кенә шушы проект юкка чыга. Анда күрәсең инде килеп чыга булай. Бурашевның сәүдә эше бик яхшы бармаган. Һәм аның ул ничектер инде көчкә бурычлар түләп барган. 3нче елга алдан акча кертмәгән булып чыга. Ягъни бердән Бурашевның шундый гамәл аркасында, икенче яктан акча түләгән аркасында китап басу куркынычы тугач, Юсуф Апанаев бурычларын түләп бетерә. Һәм киләчәктә Бурашев исеменнән аны парукага алып, бурычлары булганда түләргә вәгъдә биреп, 4-5 елларда яңа китаплар бастыра. Юсуф Апанаев инде ул 2нче гильдия копияс, аның самын кайнату буенча тагын да 3 көн мануфактурасы булган иң бай кешеләрнең берсе. Һәм ниһаять ул 6нчы елда гимназияның типографиясын үзе арендага алырга договор килешү төзи. Бу елы аңа бер хәл булса бурычларын түләргә дип аның туганы Муса Апанаев аны. Ягъни мин инде тагын сөйләрмен әле алдарак. Китап чыгара кыйммәт. Һәм менә шушы китапны зур күләмдә заказ бирү өчен алдан акча кертергә кирәк. Һәм бу эшне фақат бай кешеләргә башкарырга мөмкин. Менә шулай итеп, китап бастыру эшенә кинәт кенә Казанның иң бай шәхесләре килеп керә. Юнус Афанаев 6-9 елларда мин атаган элек китапларны бастыра һәм тагын Урта Азиядан кергән Шагатай телендәге 72 битлек кыйссә Сайфул Мулк һәм Рисалә Мөхәммәдия китапларын бастыра. Булар инде нигездә киң халыкка уку өчен кыйссә Сайфул Мулкта инде Шаһзадәнең әтисе бүләйтен киемдәге кыз сурәтенә гашык булып аны эзләп йөрү турында шундый маҗаралы рәвештә аның аждаһа белән сугышуы, Юлбаров белән сугышуы, Дию-Пәрию белән сугышуы турында һәм шул кыз белән кавышуы турында хикәя бирелә. Һәм күрәсең инде бу әсәр халык арасында киң тарала. 10нчы елда ул 3000 дәнә әлифба бастырырга тели, ләкин шифрлар тузган булу сәбәпле бастыра алмый.
kitapның Таташ дини китап бастыруның Коръанны, әлиф ба бастыруның кыйммәтле икәнен аңлап алып, гимназия җитәкчелеге бу эшне үз кулларына алмакчы була. Ягъни алар инде теге Европача әйттереп, таратулар 500 кагаз тирәккә кем языла. Шул китапны бастырабыз дип. Ләкин мөселманнар инде андый тәртипкә йөрмәгән булалар. Шуңа күрә аларның бу идеялар барып чыкмый һәм кабат бастыру өчен заказны татар байларына бирергә мәҗбүр булалар. Әле аннан да әйтергә кирәк, аларга шактый табыш кергән. Менә Габайдулла Юнусов 14нче елда 3000 дана Коръан бастырган, дип яза Әбрар Кәримуллин. Һәм аның шуның өчен 5000 акча сарыф иткән. Килеп чыга, бу 5000 сум акча типографияның үзенең бәясенә караганда 2 тапкыр кыйммәтрәк булган. 1819 елда Апанаев университеттан яңа шрифтлар бастырып алуны сорый. Һәм инде шуны киләчәктә гимназиядә, типографиядә кулланырга дип мөрәҗәгать итеп карый, ләкин хакимият каршы килә. Ни өчен дигәндә, беренчедән шрифтлар булгач, ул патшадан үзенә типография ачтырырга мөмкин. Ул вакытта безнең типографияны хәле мөшкилләшәк дигән фикерне үткәрә. Инде 1829 елда гимназия типографиясы университетка кушылгач, Коръан бастыру барыбер кимеми. Бәясе төшеп бар. Мәсәлән, инде 29 елда бер Коръанны бастыру 4 тәңкәдә 89 тиен тора. Сәүдәгәрләр инде аны 8 сумнан алып 18 сумга кадәр арттырып сатканнар. Ну, ул вакытта гомумән Россиядә любой товар 200% арты сатылган. Аны аңларга да була бер ягында, чөнки ул вакытта тимер юллар юк. Полиция көчле түгел. Юлда йөргәндә куркыныч. Шуңа күрә инде сәүдәгәрләр шул рәвешле үзләренә табыш эшләгәннәр. Менә 82нче елда инде Казан иң бай сәүдәгәрләр беренче гильдиягә кергән, сабын кайнату, аннан соң күн эшкәртү мануфактураларына ия булган Габайдулла Юнусов 10,000 дана әлифба һәм 2 тапкыр 6000-нан артык Коръан бастыра. Ягъни менә шушы 40нчы елга кадәр зур мөлкәткә ия булган татар байлары гына нигездә зур акча тотып бастырып, аны сатып алып, аннары инде ярминкәләргә алып барып, тарату мөмкинлегенә ия булган. Менә бу үзенчәлек. Инде 40нчы елда Казанда Шевицның, 43нчы елда Рәхимҗан Сәгыйтовның татар бае ачыла шәхси типографиялары, шәхси типография бастыра башлагач, Коръанның бәясе арзаная, әлифбаның бәясе арзаная. Һәм менә шушы вакыттан башлап сәүдә эшенә теге ул хәтле зур капитал булмаган шәхесләр тартыла башлый. Ул чын мәгънәсендә бизнес проектка әйләнә. Яңа әйберләр басылмый диярлек. Шу элекке китаплар. Менә шулар арасында әйтергә кирәк, Казан Земство мәхкәмәсендә тәрҗемәче булып эшләгән Рәхмәтулла Әмирханов, ул 39-46 елларда университет типографиясында 87,000 китап бастыра. Һәм шуның 30,000-не якыны Һәфтияк китабы. Ягъни бу хәтле китапны кинәт кенә тарату өчен әлбәттә аның инде сату системасы булырга тиеш. Аннан соңгы елларда акрынлап Казан мишеннары да, крестьяннар да һәм инде кайберләре үзләренең китапларын бастыру юлына басалар. 45нче елдан башлап яңа күренеш пайда була. Калын китаплардан тыш бастырылар шамаилләр. Ягъни менә бу инде татар мәгариф системасы урнашкан, халык арасында укучылар күбәйгән шартларда 2 битлек 4, 10, 15, 24 биткә кадәр анда Мөхәммәд пәйгамбәрнең тарихы турында яисә инде аерым сүрәләрне, яисә инде төш җырау китаплары басылып, ягъни халык арасына кичкенә китаплар тарала башлый. Менә бу инде миңа калса татар китабында башланган яңа этап. Тагын бик мөһим дип әйтәсе килә,
48-49 елларда басылган Әбу Ханифаның фикхны шәрехләве һәм Кәбирнең фикх шәрехләве китаплары. Шунда хәзер бит инде мәгариф системасы ешты. Bütün җирдә мәчетләр эшләп килә. Һәр мәчет янында бер я икешәр я өчәр мулла. Муллалар метрик кенәсен алып барудан тыш bütün милек әйберләрен хәйтәләр, ләкин милек буенча китаплар җитешми. Менә бу китаплар шулай ук заказ бирелеп әйтергә кирәк. Беренче чиратта мәдрәсәдә укый торган өлкән шәкертләр өчен һәм муллалар өчен атап чыгарылган, аларның мәхкәмә эшчәнлекләрен яхшыртуга юнәлдергән адым була. Әле ул вакытта закон буенча, әгәр дә мөселман кешесе мәхкәмә эшенә канәгать булмаса, ул рус судына барып хәят алган. Шуңа күрә мөселман мәхкәмәсенең шәригать буенча дөрес хәят итүе ул бик мөһим булган. Аның престижын һәм гаделлеген раслаган. Һәм китап булгач инде башка кеше дә аны укый белгән кеше ачып карап төгәлләштерә алган. Муллага да җиңел булган үзенең фикерен расларга кулында китап булганда. Шулай итеп, менә шушы татарларда милли активлыкның иң алга җибәрүче 3 төркем күренеп тора. Беренчесе менә шушы яңа көрәшеннәр, ягъни үзләренең хукуклары өчен 100 елдан артык көрәшеп, 905 елда кәлтләренә ирешкән. Анда 4-нче, 5-нче буын кешеләре. Икенчесе муллалар, нәкъ менә алар беренче вакытта бит алар мәктәпләрне үзләренең өйләрендә ачканнар. Соннан акрынлап кына дистә еллар үткәч кенә авыл җәмгыятьләре я мулла үзе акча табып мәшәкатьтән котылу өчен абыстай бит инде кыз балаларны укыткан. Үзе мәктәп салып чыккан. Һәм шунда укытуны көйләгән. Иганәче буларак белем бирү үзләренең тәртибе белән нәкъ менә муллалар авыл халкында әхлакый тәрбия юнәлешендә зур эш башкарганнар. Икенче зур төркем ул татар байлары, бай крестьяннары һәм сәүдәгәрләр. Алар үзләренең менә финанс ярдәмнәре белән мәктәпләр һәм мәдрәсәләр, күбрәк мәдрәсәләр һәм мәчетләр төзү буенча, ягъни хәзерге әйтсәк инде ислам инфраструктурасын булдыру буенча искиткеч зур иганәчелек иткәннәр. Югыйсә алар бик бай булмаган. Менә мәктәп инде китап мисалында күргәнчә, китап бастыру, Коръән бастыру юнәлешенә караганда, менә шушы 1801 елдан алып 40 елга кадәр, ягъни шәхси типографиялар чыга башлап, дини китапның бәхәс төшкәнчә кадәр ире менә Юнусов, Апанаев кебек Казанның иң бай мануфактура хуҗалары һәм сәүдәгәрләре акча кертеп, китапларын бастырып, аларны тарату белән шөгыльләнгәннәр. Һәм бу китаплар бу шәхесләргә мин уйлыйм инде ул замандагы татарлар башкаларына түгел, Казах даласында яшәгән казахлар да, Урта Азиядә яшәгән мөселманнар да, Тавриядә яшәгән мөселманнар да, шул исәптән Төркиядә яшәгән мөселманнар да рәхмәтле булганнар. Чөнки анда 3000, 4000, 6000 ул искиткеч зур тираж булган. Ягъни аларның сату базары Россия гына түгел, Урта Азия һәм Госман дәүләте булган. Бу яктан караганда аларның кылган игелекләре бөтен мөселман дөньясын көчәйтүгә хезмәт иткән.